Вознесение трактында ішінің қызған шағы 300-ге яқын түзуші 130 біремлік техника. 4 шақырымға сузылашақ юлының бойынан бойына іш бара. Гвардия урамы һәм Жеңу проспекті кеселішлерінде тоннель түзуге кіріштілер. Завершена забивка буронабивных свай, залит шапочный брус. И на дне этого тоннеля завершается работа по прокладке ливневой канализации, которая будет обеспечивать сбор воды со всего Вознесенского тракта. Икі тоннельден тыш жәулелер үшін жер асты кешуі темір юлаша бір көпір түзілерге тиеш. Юлның біріншілішіне 12 миллиард 200 миллион сом ақша қаралған. Барлық инженерлік коммуникациялары көшіріліп біткен диярлік. Трасса өтешегурында қолған жер участокларын сатып алу бойынша іш бара. Всего надо выкупить 68 земельных участков. Бірінші этапта барлығы 68 жер участогын сатып аласы бола. Бұл шәхси йортлар түгел, негізде гаражлар, бақшашылық мейданлары. Бұл участокларның хақын бәйсіз экспертлар белгілей. Риза булмаушылар белән суд аша эш итәргә туры килә. Юл шикләрен инде хәзер үк чамаларга була. Менә бу туфрак ком катламы өелгән җирдә беренче этап төгәлләнәчәк. Аны 2020 елга төзеп бетергә тиешләр. Шәһәрне федераль трасса белән тоташтырачак. Икенче өлешен проектлау бара. Аның узынлыгы 8 чакрымга якын. Беренчесеннен 2 тапкырга озынрак. Әмәт магистралиннан башланган юл Вознесение бистәсе аша узып, М7 трассасына тоташачак. Һәм аңа зур өметләр баглыйлар. До Мамадышского тракта, до выезда на Камазовскую трассу. Моннан федераль трассыга 7 минут içinde барып җитеп булачак. Бу юл Мамадыш трактында шәһәрдән чыгып китү юлын гына бөкеләрдән арындырмый. Салманчы, Привольный, Вишневка, Күйек, Весна трак комплексларындагы хәлне дә яхшыртырга тиеш. Мамадыш тракты ярты гасыр элек проектланган. Анда юл шишелешләр, юл кичүләре каралмаган була. Яңа юлда исә барысы да исәпкә алынган. Проблемалар булмас дип уйлыйм. Это такие временные трудности, но они побеждаемые. Вознесение трактынан ерак түгел 11 трак комплекс торгызуда планда. Мәктәп, балалар бакчасы, сырхаухана, 36 гектарда агачлар утыртырга ниятлиләр. Здесь будет 40 тысяч жителей. Монда 40 меңгә якын кеше яшәячәк, социаль инфраструктурасы булган матур заманча микрорайон барлыкка киләчәк. Буквально 2-3 года это будет новая Казань 21 века с великолепными жилыми районами. Мэр төзелешнең кулачлы баруын билгеләп үтте. Шул ук вакытта эшче куллар җитми. Бу республикада бер үк вакытта берничә зур магистраль төзелү белән бәйле. Әмма бу вакытлыча кыенлык аны хәл итү буенча эш алып барыла дип белдерделәр. Гөлназ Сайфетдинова, Марат Зәйдуллин, Яңа гасыр каналы.